Идел елгасы суының түсі күннен күн тұнықлана. Экологлар белән бергә Идел буйларына хәбәрчебездә барды. Идел елгасы акваториясының төсі күннән көн үзгәрә. Европаның иң озын елгасындагы кайбер урыннар булганчык сазлыкны хәтерләтә. Мондый урыннарда балыкчылар да күренми, алар чиста сулыкларны эзли. Эту зелень потребляет рыба, которая здесь пресноводная есть. Если этой зелени много, потом, когда рыбу вылавливаешь, у нее там кишечник, вот это путь. Каждый год так бывает. Когда побольше, когда поменьше. Быел яр буйларында Карасу яшькелт төстәге сазлыклар тагын да арткан. Элек шундый урыннар Югары Слан һәм Лаеш районнарында гына очраса, хәзер әлеге сазлык бөтен акваториягә сузыла. Ну, в паленке скапливается водичка, ну, вот эта зелень. Вот, поэтому лучше не купаться в эти моменты. Экологлар мөрәҗәгатьләр буенча Иделнең пычранган яр буйларын карарга чыкты. Росприроднадзор хезмәткәрләре белән берлектә дистәләгән химик элементларга анализлар алынды. Башлангыч мәгълүматларга караганда, барысы да елга төбендә су үсемнәренең арта баруына бәйле. Явление обычное. Бу күренеш Куйбышев сусаклагычында Идел елгасында су температурасы 16 градустан югарырак булганда һәр елны күзәтелә. Озак вакытлар саклана. Хәзерге вакытта без су температурасының 26 градус булуын ачыкладык. Соңгы вакытта Татарстан экология министрлыгына елганың пычрануы турында мөрәҗәгатьләр арткан. Төрле фаразларны тикшерәләр, анализлар алалар. Возможно, есть и другие причины. Су үсемнәр артуның сәбәпләре берничә. Булар мәсәлән, су объектына ярларга җыелган суларның агып төшүе, су алмашуның тиешенчә булмавы, шулай ук гадәттән тыш эсселек. Иделдәге сазлы урыннарының эшен сәбәбен экологлар берничә көннән соң ачыкларга тиеш. Елгаларның һәм сулыкларның экологик торышын яхшырту буенча пилот проектында әзерлиләр. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.